Hayırlı kez, hürmetli dostlar, şu vakitte udişin başlay, hizden her vakitte şıltıratıllar kötəviz. Elbette, bu keski efir buğaz bizde nisikte bulha bu efirde yağımlı etip tarıp, matur etip tarıp bütkerige niyetleybiz. Şuğa, elbette, hiz eğer de bizge şıltıratıp, WhatsApp handarına koşulu bultırağız, bu efir tağıla yemlirak bula. Şuğa, şıltıratıllar kötəviz, telefon handarı barılık yazılgan bizden ekrandarda, bizden tura efir telefonu 295-92-72, öfü kılhanın kodu 347, WhatsApp hanları 297-37-24-24. Şıltıratудар hem indi WhatsApp'tan haberler kötəbiz, hem бұл эфирға біз indi сақырдық еш, нешлеп еш артистларды сақырмайғы теген харауға мына қазіргі мәлде мен жауап бергім келе, біз сақырабыз, біз аларды көрәбіз, hem сын көңілден біздің эфирімізді көру бізге бек шатбыз. Бүгін бізде қонақта Юлай Қасимов, Құрайсы, Елайыр егіті айткандай, мына тизден алла берха тағыла бір зор пландарман йөріп ята, һәм бұл пландар мынан біз эфир давамында һинең менән бүлешеп үтербез. Хәерле кез. Күрүмә бик шатмын. Мен дә. Юлай, беләһеңме, Құрайсылар һуңгы елдарда дип әйтәйек микән, нишләптер яңы тректа сагаралар, мына яңы композициялар сагаралар, әмма ләкин элекке күк, 2000 елгы күк, шундай күп Құрайсылар юк. Мына һинеңсә бұл нишләп булай икән? Әллә без аларды күрмәйбез микән? Бик күп Құрайсылар юк дигәне мин уйлыйм, яңгылашагыз дип уйлыйм. Фатих син. Юк, нема, мин әйткем килә, дөйем массага сыкмайдар. Мына исәңме, элек 2000 елдагы Шарипов, Бикчурин, шунан тагыла Рушан агай Биктимеров, мына хана бу таң битинде 2000 елдарда тагыла әйтеп биткәлә, күптәрдән төрле попури эшләп, электрон форматта сыгара торганнар. Мына һуңгы елдарда Hilminмен килешерин, ондай форматтар нишләптер һаман да иске бөек көйләрен без куябыз. Мен уйлыйм, беренчедән ул 2000 еллар башы бит инде, 2000 елларның уртаһы, ул вакытта шундай ниндәйдер аранжировкалар менән эшләве, яңа бугаз, бәлки ул теге мәгълүматта, ниндәйдер киң мәгълүмат сараларында бик зур теге яңалык кымак булгандыр дип уйлыйм. Диск мына мәсәлән шул. Дисктар бар инде, кассеталар бар инде бит инде, аны теге исләңдә өрелтеп яңадан койырысын өрелтеп алган. Һәм дә апайның кидегенә лагын урлап, әгәр дә өзелде икән, шул лак менән ябыштырып йөргәндәр булды. Шуга мин әйткем килә, әлеге вакытта Құрайсылар бик күп көчле Құрайсылар, бик күп талантлы Құрайсылар, һәм алар төрле иҗат итә, һәм төрле һәр беренең үзенең юлы бар, үзенең техникаһы бар, үзенең ниндәйдер юнәлеше бар. Бу бик яхшы, чөнки күп буындар Құрайсылар булды. Мына 2000 елда мына әйтеп киткән билдәле Құрайсылар, улар кем бөтәһенең дә әлеге вакытта дәүләт наградалары бит, танылган Құрайсылар бит инде теге уларның үзләренең юлдары бар ине. Шуннан һуң ниндәйдер елда шундай вакыт булып алды. Бөтәһеләр, мәсәлән, шул Рөстәм Шәрипов мак уйный башлаганнар, Рушан ага Биктимеров мак, Роберт Юлдашев мак теге шуларны нисектер копировать итәргә тырыштылар, һәм шул вакыт булып алды. Хәзерге вакытта мына мин күзәтеп барам, үземнең дә укучыларым бар бит инде. Улар записьләрне бер Құрайсыны кына тыңлап кемгәдер охшарга тырышмайлар, улар үзләре булып калырга тырышалар. Шуга бу бик куандыра. Яңа стиль уйлап сыгаралар дип уйнаудың. Яңа стиль дип әйтмәсәм, но һәрбер Құрайсының үзенең ниндәйдер манерасы булырга тиеш, характеры булырга тиеш. Бер үк көйдә уйнаганда ла аны төрлесе уйнарга була бит инде. Һәм әлбәттә техникаларга күз салып үтәргә характер дип, чөнки һәрбер укытучы үз техника буенча укыта бит инде. Әлбәттә, Моны белгем килә, һин моны мәсәлән Құрайга бәләкәй сактан ылыктыңмы һәм бәлки устазларың бардыр да. Әлбәттә, һәрбер Құрайсының устазлары бар, һәм әйтеп үтәргә Құрайсылар өчен устаз ул ниндәйдер ябай гына укытучы түгел, яки урыс әйткәндә теге препод дип бер касан да дип әйтмәй торган, укытучы дип тә әйтмәй торган. Исем, отчестводан тыш бернисә теге нисә әйтергә, бернисә дәрестән һуң укытучыларны агай дип әйтә башлады. Шулай минең дә үз устазым бар, барлык ошо иҗат юлымда, барлык укыган елдарымда беренче укытучыларым ул Галим агай Монасипов, Елай районында мине 6 сыйныфта гына шул мәктәптә укып йөргәндә Құрай дәресенә бер тапкыр барганым, шуннан һуң бер дәресләрдә калдырмадым Құрайдан.
Ул мені Өфө сәнгать училищесына индерде. 2010 елда, мына уже бакчаң 10 елда өтүп кеткен екен. 2010 елда мені Өфө сәнгать училищесына үзенең курайдарын берип ибәрде. Үзенең курайдарыман, шул курайдарыман килеп мен университет иттердим, экзамендар бирдим һәм Өфө сәнгать училищесында мені үзенең теге канат астына алды дип әйтергә әйтсәк дөресрәк булалар, чөнки минең өчен мен Өфөгә шул поступать итәргә килгәндә беренче тапкыр килдем. Мин бөтенләй улай зур калаларда булмай торганым. Минең өчен зур кала һәм канал торган ул Акъяр безнең эргәләге һәм Елайыр. Сибайга барһаң бөтенләй байрамда. Өфөгә килгән мин уйлап кара Фатих, мен 10 ел элек Өфөгә килдем. 15-16 яшьлек егет бит инде шуга үзенең канат астында алды Салават ага Киреев. Әлеге вакытта ул Башкортстан Республиканың аткаланган артисты, республика халык үзәген җитәкләй инде. Ул миннән теге профессионал курайсы эшләргә тырышты. Һәм эшләне, ноталарды өйрәтте, һәм барлык нюансларды дип әйтәйек, урысча әйткәндә, музыкага мине әйдәне һәм уның аркасында гына мин Башкорт дәүләт филармониясына эшләргә индем студент буларак 3нче курста Салават ага аркасында гына һәм бөтенләй ошо Өфөлә нисек дөрес итеп теге үзеңне күрһәтергә, нисек дөрес итеп һөйләшергә теге шул Тоторга гомумән шуны барыһын да миңа Салават ага Киреев өйрәтте һәм әлеге вакытта ла ул бик күп күстәрен һала, ниндәйдер һәр вакыт мин аңа шылтырата алам һәм шуга остазларга рәхмәт әйтеп үткәм килә. Хәзер әйтеп үтмәдем бит инде. Шуннан һуң Өфө сәнгать училищесын тамамлагас, әрме сафтарында йөреп кайткас, Өфө сәнгать институтына укырга инде бит Заһир Исмәгыйлев исемендәге һәм югары белемде миңа бирде Азат ага Аятқулов. Азат Аятқуловтың ниндәйдер казанышларын бында бик күп әйткәндәр бардыр. Ул теге исеме үзе әйтеп тора, бик абруйлы кеше, уның укучысы булуы минең өчен бик мин ысында горурланам һәм һәр вакыт моны көтеп кенә торам инде. Шундай теге эфирга Фатих менән һорагайны укучылар кем булды дип. Әдрәккә мактанып ибәрергә дигән шул. Азат ага Аятқулов курайды бөтенләй яңанан асты дип әйтү дөресрәк булмас ул. Халык көйләрен аңларга өйрәтте, дөрес итеп. Дөрес итеп аңларга өйрәтте һәм ул мине шул үзенчәлекле булырга өйрәтте. Һәр беренче дәрестән һәр бер дәрестә әйтә торган үзең һәр вакыт үзеңнең техникаң моны һин әйтмәшә булырга тиеш, үзеңнең манераң булырга тиеш. Шуга Азат ага Аятқулов миңа югары белем биргән кеше. Ул әлеге вакытта ла ни дигән харадарыман мин шул беренчедән ата-әсәләргә шылтыратам, икенчедән шул әлбәттә гел остазларыма шылтыратам. Бына миңа бөтә остазларым да хакландырды. Һәм инде иң моны истә нык калганы әлбәттә беренче остазның үзенең курайдарын биреп, бу бит инде укытучы, ул мин укытучы укыттым да ибәрдем генә түгел, шулай итеп моны дәвам иттем дип ярдәм итү әлбәттә бу инде күп үз әйтеп тору да кирәк мин. Үзелә ул Өфө сәнгать училищесын тамамлаган кеше һәм минең һәрбер укучым да, укытучыларым да, хәзер минең укучыларым да килеп сыга инде. Алар барыһы ла әйтеп үтергәрәк Гата Сөйләмәновтың укучылары дип кына без барабыз. Чөнки ул профессионал курайда аскан бит инде һәм барыһы ла шул минең укытучыларым да шул нәселдән дип әйтәйек, шул тамырдан. Шуга укытучы шул Галима ага менә килгәндә ул теге шул курайын биреп йөрүдән тыш та теге адак безнең һәр вакыт бәйләнештә булды. Кызгансыга шул әлеге вакытта якты дөньялардан китте. Өфө сәнгать училищесын укыганда ла, әрме сафтарында булганда ла һәр вакыт ул минең хәлдәремне белеп тора торгайны. Шуга менә тагын бер әйтеп үтергәрәк, укучылар өчен укытучы, курайсылар, остазлар ул бик мөһим булып тора инде. Мөһим булып тора. Һәм мин моны үзем дә хәзер укытучы бит инде ниндәйдер укучыларым бар. Мин уларны да аңлайм. Теге укучылар өчен ниндәйдер урысча әйткәндә ответственность дигәндәй. Тояһың, чөнки теге Бу бит инде укыту гына түгел курайга, ниндәй дә була тәрбияви эш тә бара бит, бит. Үзеңдә шулык алдан әйтеп үттең бит инде. Моны мәсәлән академиягә килгәндә, ул вакытта академия искусственный бит. Академиялар курайдарның көйләрен уйнаганда, башкорт халык көйләрен уйнаган сакта, уны дөрес уйнау, уның да риваятларын белү һәм тарихын белү мөһим булган бит инде. Әлбәттә. Минеңсә, моны һин уйнай башлаганда 6нчы сыйныфта, 6нчы класста уйнай башладың бит инде. Уйнаган сакта һин өйрәнгәндә 1, 2, 3 дип язылган аппликатура уйнадың. Әлбәттә, ул
Теге нисек әйтәйек, легендар хәрефтәр карайсылар өчен 0-дан 5-кә тиклем. 0-дан 5-кә тиклем. Әлеге вакытта инде ханнар күреп калган, так уйнап караң да, бу телефон номеры икән, аппликатор түгел икән дип китәң. Моны аппликатураларга килгәндә, моны безнең бит инде эргәлә курай. Мәсәлән, бул безнең нисек атала? 0 дип атала. Барыһы ла ябылганда, хан менән билдәле 0 була. Бул 1, 2, 3, 4, 5 бит инде. Бул инде нота белмәгән баллар. Но иң беренче, шулай дип өйрәтәң, теге кемгәдер еңелрәк бирелә инде. Әлеге вакытта мин беләм, укытучылар, мәсәлән, музыкаль мәктәпләрдә улар беренче көндән үк ноталар өйрәтә башлайлар инде. Шулай да була. Авылда без теге ябайрак һәм тизрәк өйрәнер өчен шулай хандар менән өйрәнә торган. Моны курайгыдарга килгәндә лә күпселек һәрбер курай уйнаусының үзенең курайы беренчедән, икенчедән төрле мәсәлән бит инде мастерлар дип әйтәбез. Һәрбер мастер бар бит инде. Үзенә охшаган бит инде. Безнең республикала бындай мастерлар күпме, юкмы? Эшләүчеләр, ошо курайды yetişтерүчеләр. Эшләүчеләр күп. Күп, сөнки беренчедән без барыбыз да уйный торган икән, бәлки хәтерләйһеңдер, Шугаюпов дигән агайда, ул иң беренче булып ошо шпондан курай эшләргә булган. Вәкил агай Шугаюпов, ул легендар кеше, легендар шәхес булып санала, сөнки ул ошо курайды эшләүдә ул иң беренче булып ошо теге нисек әйтергә икән, аңлаган нисек эшләргә була һәм ул иң беренче моны нисәдер елдар бөтәле шул курайда гына торган. Моны хәзер моны Аллага шөкер дип әйтергә була, сөнки мастерлар бик күп. Мин исләйм, мин 2000 елда беренче тапкыр авызга курайды алган сакта, шунда Мисәт тора иде. Шугаипов дип аталган. Күк төстә, шундай. Шуннан инде без Салават курай менән уйнанык. Салават дип язылган. Бул инде Салават Баймөхәммәтовтың курайдары. Шунда Мисәт куелган. Мин моны ошо икәүдәрен генә исләйм. Һәм әлбиттә, бул инде әлбиттә бик куандырыла. Шулай итеп, өстәүнә, дуслар, шундай һорау килгән һиңа монда WhatsApp-андарына күз караштары бигрәк Раил Хөмәтбаевка охшаган. Туган тиеш түгелдер микән дигән. Нурия апа язган безгә. Нурия апа һезгә зур рәхмәт. Раил Хөмәтбаевка туганың бармы, юкмы? Әйдә, һөләп ташла. Юк, әлбиттә, туганлык бер ниндәйдер бер сәхнәдә йөргән булды инде. Кызым бар бит инде. Башкорт. Башкорт булды. Уралар ягы егетләре. Уралар ягы егетләре. Моны берәү түгел, өчәү. Тимәк, туган. Тимәк, безнең бит инде башкортлар бөтенләй бер-беренә туган. Һәм инде әлбиттә Каһир районыннан дип баралар, иң беренче һорау, икенче егет я кызыкай һорау белә, рус тикте беләһеңме, юкмы дигән. Әлбиттә, шулай дип дуслар, бездән шылтыратулар көтәбез икедә 95-97-72, Өфе каланың коды 347, WhatsApp һәм 2937-840-24-24. Бүген бездә кунакта Курайсы Юлай Касимов. Барлык һорауларыгызны yetkәр алагыз безнең тура эфирда. Безнең каналдан аерылмагыз, без һава торышына күз алып үткәндән кире әйләнеп кайтырбыз. Баш гидромтөҙәктән хәбәр итүҙәренсә, иртәгә 21 мартта республикала һәм Өфөлә көндең айғайсан болотлы, башлыса явым-төшемһеҙ булыуы. Төндә айырым райондарда бер епшек ҡар яуы фаразлана. Ел көньяҡтан һәм көньяҡ-көнсығыштан талғын, көндәҙ төньяҡ төбәктәрҙә көслө иҫә. Һауа температураһы республикала төндә 2-7, аяҙ айтҡанда 12 градусҡа тиклем һыуыҡ, көндәҙ 2-7, урыны менән 11 градусҡа тиклем йылы. Өфөлә төндә 4-6 градус һалҡын, көндәҙ 4-6 градус йылы булыуы күҙаллана.
Взяв в руки дебетовую карту «Прибыль», вы почувствуете все перспективы невероятно прибыльных условий. Доход 11% годовых на остаток, кэшбэк до 26% на покупки у наших партнеров и бесплатное обслуживание. С картой «Прибыль» неважно, тратите вы или копите, в любом случае невероятная выгода с вами. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Винг. Сколько у меня будет времени после включения? У тебя 60 дней. Это же Винг. Смотрите бесплатно целых 60 дней и оцените одну из лучших коллекций фильмов и сериалов в видеосервисе Винг. Точно не хочешь драму? За 60 дней драму я тебе обеспечу. Давай комедию. Винг. Видеосервис от Ростелекома. Xayrlı kez, hürmetli dostlar, hedefi vakıtı tapşırığın tınlayığız hem qarayığız. Biz her vakit taqasa tura efirde işleybiz. Hedefi vakıtı 19 saat 16 minut. Biz indi efir davamında aldan hülep öttük. Bitinde bugün bizde qonaqta Quraysı Yulay Qasimov. Barlıq bulgan hıravdarıqızı yetkir alağız bizden tura efir telefondары aşağı. Tura efir telefonandары hem indi WhatsApp andары bizden ekranlarda yazılgan. Özümrek bulağız, şıltıratığız yazığız hem barlıq hıravdarıqa biz indi javap табырбыз, банан тыш, біз әйтірге ұнытқанбыз. Біз бұл шылтырмайбыз. Біз енді ең шап құрауға сақыр оқағыды береміз. Ол да бұлға енің концерт бұла бетелі айткандай. Қасан бұла? Бұл атнала 20 күнінде ола 24 март күні. 24 март. Біз бұл шылтырмайбыз. Шуға хеді барғызла күтәуіз ұшы концертта. Бұл концерт біздің бетінде бірінсі түгіл. Жоқ, әлбетте. Икінсі евет. Әлі үшінші концерт, Мына үшінші өлі болып кетті. Шылай деп, бұлстар, біз енді бұл шылтырмайыз, барлық құралдарығызды берхәгіз. Біз енді эфир азағында бұға емуақта яғап, бізге бүләк бересәк біз. Юлай, құрайдар тұрағында біз өләштік бетінде. Банан тыш үлән құрайдары біздің әлегіліктен. Башқұрттар үлән құрайында ойнағандар. Хиңе оқшаймы ойнауы үлән құрайында? Әлі шпондағы болған құрайдар көңілге нығырақ ятам. Жоқ, әлбетте өлән құрай көңілге нығырақ ята. Сүнки сағыштырып қарағанда тауышы барыбір өзгәрі. Кім неме деп кені айтмаған, тембір барыбір екен. Нешлеп мына көп артисттар, көп құрайсылар ұшы құрайды қоллана? Бірінсінен, әлігі вақытта біз нендейдер музыкал көп түркімдермен ойнайды, оркестрдармен ойнайды. Шоға бик көп таналистар бар. Оның үшін бик көп құрайдар керек. Шоға мастер ішлеген құрайдар, олар несектер ғыммен музыкал яқтан қарахан, яқшырақ тап келейінді. Ноталар бойынса һәм нота ғаләгәйінді. Нота ғаләгәуі еңелерәгенді бұндай құрайдарда. Халық көйдерін бик көп құрайсылар әлігі вақыттала үлән құрайдармен ойнайдар мұтлақ. Үлән құрайдар бүтінлей юғалды деп әйтеу дұрыс түгіл. Сүнки һәр бір құрайсының футларында төйтейік, хавутында үлән құрай ята. Тағыла бетінде біз ғырауға тағыла тұқталарбыз. Бізге шылтырату бар тыйдар, қайырлыке сәттура эфирді хаумығығыз. Хаумығығыз, яқташтар, құстылар. Танышы өтек. Баймақ районынан 2 сотқылдапы өткен апайхызға эфирға шықты. Ғырауғыз бар? Құрайға қағылмай. Әмі ләкин мен құрайға тоқтап кетмейінсе, құрай мұңына тоқтап кетмейінсе бұлдыр алмайым. Сүнки, мен Русы класста оқытқан атайым. Әмі ләкин бір 40 еш болғас, өзімде, нешік деп етейінді, шәхис етіп қоя башпаған болды мен де ол вақытта. Ең бірінші мен құрай мұңын ішіттім. Ишмұрат Құшты Илбәков башқарған Урал күйін ишеттім. Мене ұшы күй аша, біләгізмі, мен анда дұғал оқымайым, Аллах Асаның барлығында білмеймін. Өйді мен ұқтысы біздінде, біз бетінде білер болып тұқтықынды. Шылайырақ болып тұқтықынды. Совет заманында тәрбиеленген балалар. Мен Аллах Асаның барлығын бірлігін білдім. Шол вақытта. Шонды көңіліме ятты. Бүгінгі күнде өк мен Ишмұрат балақайдан ойнаған Уралын, Баясын, Буранбайды, Бейішті тыңлап, даже медитацияға керем деп айтайын, деп ойлаған мен. Ехан мұңы іштілейінді біздің дейден. Башқұрттар біз бит бәхітлі біздіңді мұна шулай Аллах Тағала бізге шондай күпшәнен, бізге шондай мұң сығарып,
тарихыбызда килгән шул Курай моңаша бит инде. Минең кустыма нем шулай. Менә егет менән кыз кеше очрашып килешәләр дә, яратышалар да, егет кияүгә алырга итә инде кыз да егет. Кыз кияүгә чыккач, егеттең фамилиясын алырга тиешме, ничек уйларсыз? Бик шәп һорау каралы. Бик едди һорау тезгә. Зур рәхмәт әйткәндә, безгә шылтыратканыгыз өчен, безнең менән булганыгыз өчен. Менә шундай һорау безгә Баймак районыннан килеп тә әйтте. Беренчедән, кәләш алганыңмы? Әлбиттә, кәләш алганмын. Кәләш алган, ярар. Һинеңсә ничек уйлайсың? Катын-кыз алырга тиешме ир егеттең фамилиясын, әллә үз фамилиясында торып калһалар мөмкинме һинеңсә? Минең мисалга килгәндә, минең кәләшем, хәләлифетем әлбиттә минең фамилияны алды. Алды. Буның турында без асык ултырып һөйләштек һәм минең теләк бар иде ул алган өчен минең фамилияны. Бага тиклем барыбер ул теге ниндәйдер артист булмаһа, бик күп артистлар менән эшләйне, теге ниндәйдер шигырьләр яза ине бит инде. Уның исем шәрифтәре барур элекке фамилияһы менән билдәле ине. Шуга ниндәйдер киң мәгълүмат сараларында, ниндәйдер сыгыштарда ул кайһы бере яңлышып һаман элекке фамилияны әйтеп бирәләр инде. Ләкин ул минең фамилияны алды һәм әлеге вакытта минең фамилия астында эшләй һәм Һин бага бик шат. Әлбиттә, әлбиттә. Шундай һорау килгән, һаумыгыз Өфөлә Курай һату магазиндары бармы, юкмы дигән. Гомумән, Курайдарды кайда һатып булырга мөмкин? Ой, алдамаска ине, чөнки Курайсылар теге мин күргән Курайсының магазинга барып Курай алган беренчедән. Без барабыз да тура мастерлар аша теге хәл итәбез бу мәсьәләне. Шуга күргәнем бар музыкаль магазиндарда, теге аерым Курай магазины түгел, музыкаль магазиндарда Курайдар бар ул. Шуга Өфөлә, Безнең төрле бит инде милли атрибутикалы төрле кибеттәрдә лә бул хаклы. Бунан тыш безгә тагыла бер һорау килеп иткән, ниндәй сит илдәрдә сыгыш яһаганыгыз бар һәм ниндәй конкурсларда катнашканыгыз бар дигән һорау килеп иткән. Бу хәбәрне безгә Алмас иткерә. Конкурслар бихисап булды инде. Конкурсларда асын әйткәндә мин исләй алмыйм инде исемдәрен. Но әйтеп үтәргәрәк, бик күп курайсылар бәйгеләрдә катнаша үсер өчен. Шуга буны минең һәрбер укытусымда, остазымда буны ничек әйтергә шулай аңлайлар инде. Шуга мәктәптә укый башлаганда мин теге конкурсларда йөри башлагам. Шуга хәзер хәтерләп тә әйтмәйм инде. Сит илләргә килгәндә, гастрольләргә йөрергә туры килде. Әлбиттә, якын сит илләрдә караһаң, ул безнең күршеләр ул Казакстан, шуннан якынрактан Кыргызстанда булдым инде, Үзбәкстан булды, Үзбәкстанда булдым, шуннан Төркиялә сыгыш яһарга туры килде, Төркиялә, Кипрда, балаларга инде Кипр, Европа калалары һәм илдәренә килгәндә Болгарияла булырга туры килде, Испанияла, Италияла, Италия беренче минең кала, Римда мин 12 яшемдә сыгыш яһаным, бул бик кызыклы опыт дип әйтәйек. Тагын ниндәй? Буна Арабские Эмираты дип әйткән. Сауд Гәрәбистан. Шул якта булдык. Шуннан Султанат Аман, ул да шул эргәһендәге теге мусулман илдәре бик яхшы безне каршы алдылар. Буна сит илдәрдә Курайды карагандары булдымы? Кайдан сыга, нисек инә, тавышы? Беренчедән ысынлап та теге Курайга нык аптырайлар. Нык аптырайлар һәм күбеһенә Курай нык охшай инде. Мәсәлән, моны шул флейта дип әйткән гок берниндәй дә әйбере юк бит инде. Мунштук дигән нәмә юк бит инде. Эсендә берниндәй дә колонка тормай. Шуга иң зур сере шул тавыш сыгарга бит инде Курайда. Һәм иң зур теге асыш шул ябай гына күпчәләр башкортлар уйный алганны бит инде. Шунда теге барлык бөтәһе аптырайлар бит инде. Моны мин исләйм, һуңгы был елы булдык инде. Үткән елы булдык шул Султан Таманда. Мин унда башкортлардан беренче коллектив булды. Мин һәм Курайсылардан беренче тапкыр мин унда сыгыш яһадым һәм гомумән унда Курай яңгыраганы юк ине. Концерттан бер көн алда теге репетициялар була бит инде. Безнең тышта зур сәхнә ине, шул репетициялар
Курайда ишетип бактыхан иртегене бик күп кешеләр шул репетициялар күрмәгәндәр, кем уйнаганын, нинди уен коралында уйнаганын. Үтеп барганнар да ишеткәннәр дә шундай тавыштарды иртегене концертка килгәндә. Мин социаль сетьләрдә ул видеоны алганым, теге инглиз телендә миңа аңлатты, менә кисә шул матур тавыштарды ишеткән бактыхан ошо уен коралы икән дип. Курай ысынлап та теге үзенең сихри тавыштары белән хайран калдыра бара. Бынан тыш, дуслар, біз енді біздің бірінші шылтырату болды. Біз бұл шылтырмайыз, біздің ұшындай, бұны асырға мүмкін ме? Битті. Көрәхегіз ме, ұшындай шәп біз бөлек бересек біз? Көрәхегіз ме? Ұшындай шәп, бұл енді ер рухы деп атала Юлай Қасимовтың, һәм бүтәһендә, әлбетте 24 март Юлай Қасимовтың концертында, Курай концертында көтіп қалабыз. Хин өстәуінә, мен білуімсә, Рәфис Сирусман эшләгән шикелле бит. Нинди артистлар менән бергәлек эшләгән? Был концертта килгәндә, әле гомумән бик күп артистлар менән эшләргә эшләйбез, бик күп артистлар менән мин яхшы мөнәсәбәттәмен. Әйтергәрәк, барлык артистлар да бөтәһе без яхшы мөнәсәбәттә. Башкорт эстрадасына килгәндә, башкорт сәхнәсенә килгәндә. Мин был концертта була минең якын достарым, дип әйтәм, уларда коллега дип әйтергә телем дә әйләнмәй инде. Шул Рәфис Сирусин. Достар дип әйтә. Достар, Рәфис Сирусин. Менә Рәфис Сирусинга килгәндә, безнең видео тасма бар. Мөмкин бу шуны караек та, һәм кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калагыз.
Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирда эшләйбез. Өфе вакыты үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта Курайсы Юлай Касимов. Барлык булган һорауларыгызды безнең тура эфирда җиткерә алабыз. Барлык хандар эфирдың язылган һезнең экраннарда үземрәк булырга сакырабыз. Безгә музыкаль тәнәфес мәлендә шылтыратуда килеп җиткән. Хәерле кич тура эфирда. Һаумыгыз? Хәерле кич. Танышып үтәйек. Минем исмем Мөхәммәдша. Ага. Кайдан шылтыратаһың, Мөхәммәдша? Миндә бар һорау. Әйдәгез. Һез оста Курайсы. Миңа 15 яшь и ничәштән була өйрәнергә Курайда? Нисә яшьтене? Миңа 15 яшь. 15 яшь. Әйе. Шундайрак һорау безгә. Әйе, җавап бирергә кирәк. Ниндәйдер яшь сикләүләре юк, әлбиттә. Кемдер 7 яшьтән башлай, әле теге яңа тештәрелә коелып үтмәгән бит инде. Кемдер хуңарак башлай, шуга мин беләм, Курайсылар 15 яшьтән түгел, унан да хуңарак башлаган бик оста Курайсылар бар. Шуга ниндәйдер яшь сикләүләре юк, әлбиттә, Мөхәммәдша, теләгең зур икән, теләгең бар икән, Курайда алаһың да өйрәнәһең. Монда теге. Иң беренче, әлбиттә, һыҙғырға өйрәнергә кирәк. Һыҙғырға өйрәнергә кирәк. Әлеге вакытта социаль сетьләрдә бик теге әүдем эштәрен алып бара бит инде. Шуга буның ниндәйдер зур мәсьәлә тормай. Төрле видео платформаларда видео платформаларда асаһың да теге шундай дәресләр Курай буенча тиһәң килер сага. Минең дә дәресләр бар ул. Безгә WhatsApp-анда хәбәр килеп җиткән. Бу хәбәрдә түгел, һорау. Һеҙҙе бик тантаналы Курай, бик талантлы Курайсы дип беләбез. Курай байрамы конкурсында катнашканыгыз бармы, юкмы? Һәм гран-при алырга йыйынаһығыҙмы дигән. Шундай шәп һорау. Шәп һорау, бәлки ниндәйдер Курайсы биргәндер, бәлки ниндәйдер сәнгать тарихында йөргән кеше белгәндер. Но әйтеп үтәргә кирәк, беренчедән Курай байрамы ул бик зур байрам. Ул октябрьскийда үтә, ел һайын май айында үтә. Беренче һорауга катнашканыгыз бармы дигәндә, мин онда катнаштым, әле бәләкәй сакта, теге онда төрле категорияларга бүленә бит инде. 16 яшькә тиклем катнаштым, икенче турга үттем, урын алманым. Хәтерлә, урын алманым. Беренче тапкыр шунда катнаштым, солист буларак. Шуннан һуң ансамбль, Өфе сәнгать училищеның Курайсылар ансамбле менән без катнаштык һәм 2014 елда без беренче урын алдык. Шуннан һуң нисәнче елда исләмәйм, 2015 ел булды микән, или шул 14 ел булды микән. Үземнең этно төркем була торган вакытта Саптар дигән шул төркем менән катнаштык һәм ниндәйдер махсус бүләк алдыкмы, өченче урын алдык микән, исләмәйм. Солист буларак катнашканым юк инде. Беркасында катнашканым юк һәм әйтеп үтәргә кирәк, конкурсларда мин күптән катнашканым юк һәм теге нимәгәдер мин әлеге вакытта теге минең фокусым дип әйтәйек, теге күбрәк шундай концертлар үткәрергә, ниндәйдер бәйгеләргә йөрергә, ни өчендер әлегә теләгем бик зур түгел инде. Күп артистлар менән эшләйм дип әйттең бит инде. Бунан тыш, безнең бит инде һуңгы елларда без тагыла нык игътибар итәбез. Был һезнең көй уйнагандың музыкаһына, аранжировкаһына дип әйтәйек. Аранжировкаларда кем яза? Аранжировкаларды төрле кешеләрдән яздырабыз. Уларның айырып әйтсәк, кем менән күп эшләйбез. Без ул әлбиттә Тимур Садыков дигән егет, без уның менән бергә Мирас йыр һәм бию ансамблендә бергә хезмәт итәбез, бергә эшләйбез. Ул аранжировкалар эшләй. Һәм Рәлим Заманов. Ул да миңа аранжировкалар эшләгәне булды. Һәм Ринат Уматкожин дигән егет, ул да аранжировкалар эшләгәне булды. Шуга тегеләрдән да эшләтеп карайбыз, булардан да эшләтеп карайбыз. Әлеге вакытта был концертка килгәндә, онда шул ук Ринат Уматкожин да аранжировкалары буласак, шул ук Рәлим Замановтыгы буласак һәм әлбиттә Тимур Садыковтыгы буласак, без уны менән был концертка бик Мин шәп булар һорарга булдым, чөнки Курайга аранжировка эшләгән сакта беренчедән гармонияны белергә кирәк бит инде. Был аранжировка бай һәм инде йөкмәткеле Курайдың матурлыгын күрһәтер өчен был бит инде бер бидәк булып тора бит инде. Ошо бидәк матур итеп торып Курай менән килеп сыккан өчен берсен гармония, сольфеджионы белергә кирәк. Тоттың да теге яңа өйрәнеп ултырган аранжировщик күк эшләр булмай бит инде. Әлбиттә. Күп
тагыла без беләбез бит инде өстәвенә концертлар. Беренче тапкыр концертыңды үткәргәнең, ул да булһа мюзик холлда булды шикелле. Мюзик холлда булды беренче шәхси концерт. Менә хәзер беренче концерт үтте, икенче концерт, менә хәзер өченчесенә эш башларга тораһың бит инде, тиздән менә концерт та була. Өченчесендә башлаганда менә ике концерт үткәндең ниндәй дә булһа тәҗрибәһен топлап, хәзер менә кулланаһыңмы юкмы? Әлбиттә. Без теге тамашачылардан отзывтарын һәр вакыт укыйбыз. Һәр вакыт улардан теге безгә килгән хәбәрләрне укыйбыз. Менә беренчедән менә әлеге вакытта һаман итләйм, былтыр бик күп ниндәйдер хәбәрләр килде, теге халык көйләре әзрәк булды дип. Без Курай концертына халык көйләрен генә, озын көйләре тыңларга килгәнек, юла бик әзуняны дигәннәр шул теге мен йөрәгемә үтеп китте инде теге Күңелгә күңелгә үтеп китте. Мен әйтәм, ысынлап та Курай концертында ни өчен озын көйләрдә мин әзуняны микән дип теге һәм ни өчен күбеһенсә ниндәйдер шул аранжировкалар менә оркестр менән уйнаны микән дип шуга шундай әлбиттә без буга игътибар итәбез һәм быел халык көйләре лә буласак һәм тагын күптәр әйткәндәре булды. Аранжировка менән кылык әлбиттә, менә яшьләргә охшай, менә оркестрды күбрәк ишетергә инде дип. Шуга менә быел без оркестр менән бик күп премьералар була. Оркестр менән теге тере тавыш ул барыр икенчерәк кабул ителә бит инде. Әлбиттә. Тере тавыш күбрәк буласак быел. Шуга шу ике концерттың һәм гомумән иҗат юлында ниндәйдер теге опыт дип әйтәйек, тәҗрибә алабыз әлбиттә һәм шуларны без кулланабыз ошо концертта. Безгә шылтырату бар диләр. Хәерле кичә Тура эфирда һаумыгыз. Һаумыгыз, был фәнән Рәйлә шылтырата. Минем шундай һорауым бар ине Юлайга. Ул үзен 10 елдан соң ничек күз алдына килтерә? Уның иҗады ничек үзенең менә гаилә тормышында нидә үзгәрешләр, иҗадына кагылышлы. Шул хакта һөйләп китһен ине. Рәхмәт, Рәйлә, безгә шылтыратканыгыз өчен. Шундай шәп һорау. Бик шәп һорау. Концерт ул вакытта 11-нче булыр дип уйлыйм. Ел һайын үтә бит инде концерт. Так, кәләш алганың шул инде кәләш алгас. Мин әле уйлап утырам, бу сакыру кагылы ничек ул Рәйләгә албар биткәргә икән, чөнки бик теге матур һорау булды, мин уйлыйм. Сакыру кагылы ниңгәндер ул дип. Юк, бу еңүсе генә түгел, достар. Әлеге монда еңүсе түгел. Мин һин минем менә кәңәшләшергә тиешең бит инде. Һин генә монда таратып утырмаң. Без бит инде халык өчен эшләйбез. Менә һин халык өчен эшләйң бит инде. Халык һиңа әйтте, эшләй эшләргә кирәк дип. Менә шуга халыкты без берничек тә үксектерергә тиеш түгел. Банан тыш, достар, без инде Тура эфирда эшләйбез, әйтеп торабыз бит инде. Бу һезнең программа, һез безгә шылтыратып, әлбиттә кушылып безнең программаны ямьләндереп үтегез. 295-92-72 фикаланың коды 347, WhatsApp хандары 737-40-24 шылтыратулар көтәбез һәм инде кызыклы һораулар да көтәбез. Без бу шылтырмайбыз. Менә ошондай безнең шәп сакыру кагызы бар. Күрәгезме, Ер рухы дип атала. Юлай Касимов 24 март үткәрә ошо концертты Башкортстан дәүләт концерт залында. Һәм барыгында дуслар, әлбиттә, әгәр дә еңә алманыгыз икән, димәк, онлайн рәвештә тиз генә ошондай билет алып, ошо концертка барып җитә аласыз. Шылтырату бар тиләр, кабул итәбез. Хәерле кичә Тура эфирда һаумыгыз. Али, һаумыгыз, шундый шәп тапшыру бара. Минең һорауым шулай, Юлай кустыга, балакайга. Менә табигый курайда уйнаганда һәм шпон курайда уйнаганда ниндәй мискәлектәре бар икән? Исемегез кем булды, апай? Хау булыгыз. Таныштырып үтмәнек. Кем икән? Һорау шундай. Мин алдан һорагайым бит инде, кайына охшай, менә мискәлектәре турында мин һорамаганмын. Мискәлектереннән килгәндә байык әйтеп үттем бит инде, шпон курайында шәхсән миңа килгәндә, һорау теге шәхсән миңа булды бит. Гомумән курайчылар өчен әйтә алмыйм әлбиттә. Оркестр, ансамбльләр уйнаганда мин һәр вакыт шпон курайында уйнайм, чөнки ниндәйдер теге музыкаль яктан дөресрәк булган өчен инде. Мискәлектеренә килгәндә, әлбиттә, беренчедән үлән курайды алдан матур итеп эшләр кирәк. Матур итеп эшләр кирәк һәм дөрес итеп озынлыгын билдәләр кирәк, чөнки һәрбер курайчының үзенең курае була бит инде. Теге тотамдар менән үлчәү бит инде. Шуга һәм уны матур итеп киптерергә кирәк. Беренчедән теге ниндәйдер сит тавышлар булмаган өчен һәм
Шуға айырулар бик көп инде. Һәм нескәлектәр бик көп. Шахсан мен келгәндә халык көйләре әлбиттә үлән кырайда матурак яңгырый. Әлбиттә. Biz Курай тип хәбәрдә һөләйбез. Һәм бұл бит инде төп инструмент булып тора бит инде хәзерге мәлдә безнең эфирыбызның һәм әлбиттә мин генә түгел безнең телевизор караучыларда бұл Курайның моңын ишетергә теләйдер дигән өмет бар. Шуңа мөмкин булһа үзеңә күңелеңә яткан нинди көйдә уйнаган килә, шуны башкарып үтәң бик әйбәт булыр иде. Әлеге вакытта ниндәй көй уйга килә, шуны башкаралар. Әйе. Афарин. Бик тәмле булды, әмма әз булды. Достар, безгә шылтыратыгыз 295-98-72 безнең тура эфир телефоны, WhatsApp һәмдәр 237-40-24-24. Тагыла, мөмкин булһа, тагыла бер көй ишеткә килә ине. Азаматты һин беләң. Әйе, Азаматты беләм, әлбиттә. Мин шул Азамат көйен белмәйм, әллә алыстардан тип башланганга микән, ирәндек тау турында әйтелгәнгә микән, шул көй минең күңелдә бик нык якын. Мөмкин булһа уйнап үтәң бик әйбәт булыр. Әлбиттә. Афарин гына дип әйтергә кала. Минең әйтәм дә инде, яраткан йырдарымның береһе бул инде башкорт халык йыры Азамат. Тагыла, һиңа бунда һорау килеп киткән, хәерле кич. Концерттың исеме нишләп йыр рухы дип атала? Нимә белән бәйле? Әллә Туңгавыр ырыуы белән бәйлеме дигәннәр. Но беренчедән йыр рухы дип исемләнгән картинаны барыбыз да беләбез дип. Авторлары Зайнидинов һәм Калитков. Ул әлеге вакытта картинаның оригиналы Башкорт дәүләт университетының Башкорт филология факультетында тора. Ул картина бик көчле картина. Беренчедән ул картинаны мин күреп калдым да интернет селтәрендә, шуннан картинаның үзен барып карадым да бит инде һәм шул тиклем көчле. Ул икенче катта тора бит. Афишаның икенче катында тора. Урынлашкан картина үзе. Зур гына картина. Зур гына картина бик. Онда безнең башкорт халкының көчле һәм билдәле шәхестәре төрле дәверләрдә булган. Улар барыгы бер картинала урынлашкан һәм ул картинаның исеме Йыр рухы дип атала һәм ул картинага караһаң, ысынлап та һин аңлайһың, башкорт халкының тарихын ниндәй авырлыктар аша үткәннәрен һәм ул үзләренең дәверләрендә шул шәхестәр ниндәй авырлыктар карамай хезмәт иткәннәр. Улар үзләре өчен түгел, улар безнең милләт өчен хезмәт иткәннәр барыгы. Шуга без бул картинадан бик нык рух йыйдык үзебездә. Рух йыйдык дип әйтәк, дөрес була микән белмәйм. Теге дәртләндек дип әйтәк ул картинаны карап. Рухи яктан байыктыгыз. Әлбиттә. Һәм шул концертыбызда без ошо шәхестәргә багышлап дип әйтәк. Һәм
нимә ул ер рухы дигән һорауга без җавап бирергә тырышасакбыз. Һәм был концерт ниндәйдер күңел асу гына сараһы түгел, ысынлап та килеп, безнең ниндәйдер тарихи яктан да кайтып әдрәк вакытларга шул бик фәлсәфәви концерт була һәм программа өстеннән әйтеп үтәргә бик күп профессионаллар эшләйдер. Ошо нык әзерлектәр бара инде. Шуга моны барлык серләрен асып үтмәйм, ләкин моны һиндә һизгәнһеңдер. Йөрү картина турында һөйләгән бик нык теге. Дәртләнеп кителде шуга. Бынан тыш, бында бит инде әлбиттә концертта һинән тыш икенче артистлар да була. Буны әлбиттә без әйтеп торырга кирәкмәйдер дип уйлыйм. Чөнки килгәс концертка матур итеп торып күрүзәр дигән өметтә. Нинди дә буга сер булырга тиеш бит инде һәр бер концертта. Эшләгән сакта, эш барышында нинди дә буга кыенлыктар барлыкка киләме, юкмы? Кыенлыктар әлбәттә барлыкка килә. Һәм теге сагыштырып караһаң да, быел нимәгәдер ошо кыенлыктар күбрәк һамак. Теге барлык безнең командага һәм шәхсән миңа килгәндә ниндәйдер вакыт ягыннан, ниндәйдер шул теге административ яктан әзерлектәр апарганда ла, теге сәнгать ягыннан ниндәйдер репетицияларда барыһында ла ниндәйдер кызыклы гына хәлдәр килеп сыга ул. Әмма ләкин ул хәлдәр безне беренчелектә юлдан тайпылтмай, киресенчә безгә дәрт бирә. Һәм теге әйтеп үткән килә, концерт әзерләү еңелләрдән түгел. Кемдер өчен ул әлбиттә теге сәгать ярым 2 сәгатьлек кенә сара, килдең, киттең, үттелә гитте. Моны уны әзерләһәң, ошо барлык команданың караһаң, ниндәй көс түккәндәрен караһаң, әлбиттә был бик зур хезмәт, бик зур хезмәт һәм авырлыклар бар, әмма ләкин без уларга карап та тормайбыз. Улар безгә киресенчә ниндәйдер көс дәрт бирәләр инде. Моны күпселек вакыт һинең күпселек вакытыңды һинең ала Мирас йыр һәм бию ансамбле. Был эш бында нисәнче елда эшкә килдең һин? Мирас йыр һәм бию фольклор ансамбленә мин 2018 елда эшкә килдем. Моны быел теге 5 ел? 5 ел юбилейный сезон дигән дә була быелгы минең бара. Безнең моны Мирас йыр һәм бию ансамбле менән берлектә төшерелгән видео язма бар дип әйтәм, дөрес булыр микән? Без әлбиттә хәзер уга яйлап торып, тукталып, мутлак рәвештә күрәтербез. Әйдәгез, карап үткәндән соң кире әйләнеп кайтырбыз. Дуслар, без турай эфирдә эшләбез, шылтыратыгыз, языгыз, безнең каналда калыгыз.
Xeyri saatda, hörmetli dostlar, öfü vaqıta üz işin davam ite. Biz tura efirde işleybiz. 2-95-92 bizning tura efir telefonu. Barlıq hizдің telefon handары yazılgan hizдің ekranlarda. Bugün bizde qonaqta Yulay Qasimov, üzi, Quraysı bizde qonaqta. Yer ruhu turanda üziritəviz. Bu indi konsert turahanda. Bundan tış bizge tağla bir harav kelip etken. Havmığız mirasta 5 yıl işlegende nisegirek muzika yağınan üsişler buldu mu yok mu iken degen. Kelesakta okutu yağı menen qızıqınmayığız mı degender. Үсеш булды әлбәттә. Беренчедән мин бага тиклем башка дәүләт филармониядә эшләргә туры килде. Шуннан соң Әрмәс сафтарында йөреп кайткас, шул ук елды мин Мирас Ерханбаев фольклор ансамблендә эшкә төштем бит инде. Һәм бик күп казанышлар, ниндәйдер зур сәхнәләр әлбәттә Мирас Ерханбаев фольклор ансамбле менән бәйләй мине. Шуга онда музыкаль яктан әлбәттә без Курайсылар һәр вакыт шөгыльләнәбез, әмма ләкин профессиональ яктан һәм профессионал артист буларак әлбәттә Мирас мине үстерде. Буның турында хорада булмаска тиеш. Һәм тагын ниндәй Һәм инде укыту киләсәктә укыту. Киләсәктә дип мин әлеге вакытта ла укытам дип әйтәйек. Минем укучыларым, мына 2 укучым әлеге вакытта Өфө сәнгать училищесында укырга укып йөриләр. Шуга укыту менән әлбәттә шөгыльләнәбез. Шундай бына эфир тамамланырга безнең 2 минут кына вакытыбыз калды. Тиз генә билдәләп үтергә характер дип уйлыйм. Миңа мына Мөхәммәтша дигән егет булды шикелле, шылтыратты. Курай уйнарга өйрәнгән Өйрәнгән киләйне. Әйдәгез без бер сакыру кагызы уга бирәйек. Ул бер сакыру кагызы 2 кешелек. 2 урынлык. 2 урынлык. Әйдәгез. Мөхәммәтша һездә күңелдән котлабыз. Һезгә шундай ер рухы дип аталган Юлай Қасимов агайыңдан ошондай шәп бүләк буласак, эфир тамамланганнан соң без инде нисек һәм кайдан алырга икәнен һезгә әйтербез. Һәм икенчесен һин билдәлә. Кем ул? Ниндәй һорау? Бик күп кызыклы һораулар булды. Кызыклы һораулар бик күп булды, әйе. Без кызыклы һорауга бирәбезме, әллә ниндәйдер Күңелеңә яткан иде. Мин айру, мен кыйын ул Фатих, әллә ул мәсәлән үдең Юк, һин әйдә миннән монда насар кеше эшләп бултырма әле. Мин барыгын ала бирермен буслай. Юк, бөтәһен дә бирерник әлбәттә. Мин уйлыйм, мына Курайдың нескәлектәре турында һораны бит әле бер апай. Бер апай шалтыраткан. Олыгына яшәш киләбез. Исемен кызганычка каршы әйтмәне, безнең телефон хандар язылган шикелле, без һезнең менән дә бәйләнешкә сыгырбыз. Әйе, без беләһеңме, ысын күңелдән берсенә күрүмә бик шатмын. Безнең студиялар шулай дип төпле итеп торып, йөкмәткеле итеп торып, җавап биргәннәреңә ошо һорауларга. Һәм әлбәттә, бөтәһен дә көтәбез концертта, касан һәм кайда була. 24 март Башкортстан дәүләт концерт залында киске сәгать 7-дә барыгызга Ер рухы дип аталган минем үземнең шәхси концертыма сакырам. Шуга ошо аднала барыгызны да шунда күрешербез дип ышанам. Ысынмаганында әлбәттә мин үзем дә һиңа Юлай теләгем килә. Иҗади үрдәр, эшеңдә уңыштар, гаилә иминлеге һәм инде әлбәттә гаилә иминлеге дип мин бушка әйтмәйм, чөнки катын-кыз эргәләге булган кәләш инде. Һәр вакыттагыса эргәңдә тыл һәйбәт булган баһа, һинең эшләреңдә дә яхшы барасак. Һиңа теләйм гаилә иминлеге. Шулай итеп гел безне куандырып тор һәм һәр вакыттагыса эштәрең тик уңышлы булсын. Зур рәхмәт килгәнең өчен. Без инде кызганычка каршы хушлашабыз һезнең менән. Хөрмәтле дуслар, бүген тик һезнең өчен Юлай Қасимов булды, Курайсы. Без инде һезнең менән иртәгә тиклем һаубуллашабыз. Зур рәхмәт безнең менән булганыгызга.